Тапшырубыз давам итә, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, җәйге яллар турында да сөйләшәбез идек, сездән дә фикерләр көтеп калабыз. Инде Рима ханым белән бергәләп без сездән килеп ирешкән шалтыратуларны да тыңларбыз. Тамашачыбыз элемтәгә чыккан ялгышмасам, тыңлап алыйк әле аларны. Хәерле итә, тыңлыйбыз сезне. Салармысыз? Сез турыдан тора эфирдә тыңлыйбыз сезне. Аксубай районы Янбай авылында туып, шунда гомер итүче Газиз әти-әниебез Давлетшин Мирхәдәр белән Вәсимәнең бергә кушылып гомер итүләренә бүген 60 ел. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә зур бәйрәм. Җир йөзендә әти-әнидән дә якын, әти-әнидән дә рәхимле, мәрхәмәтле олы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче әниебез. Siz bulmasagız biz yasız kış, mıngsız yer, yersız sanduğaç kibek yaşar idik. Tırmışımızın yemi temi bulmaz idi. Allah'ının rahmeti yolsun sizge. Uzun gümürden sihatligi, sağlık kümülügüzde can cılısın. Nurun silmişe, sürülmişe biz bağlarımızda yaşayış çıganağı bulup duruğuzuna dileybiz. Tak. Aşıgıplar atlap koytup kilem, tuğup üsken yırtım uyama, terezелерде bal kaputlar yana, elde әти-әниебез бар dünyada. Рәхмәт сезгә әткәй яшәгәнегез өчен, рәхмәт сезгә безне яшәткәнегез өчен. Бик матур теләкләр язгансыз икән, инде ныклап хәзерләгәнегез сизелеп тора. Шушы зур матур гаиләне инде ихлас йөрәктән без дә тәбриклибез. Җырларыбыз алга таба бүләк булыр, аны инде Рима ханым белән бергәләп сөйләрбез шулай бит алга таба. Ләкин аңа кадәрле менә шушы студентлардан инде әйләнеп кайтсак, лицензияда кызыгыстыруда да сорашасы килә, чөнки ул инде иҗат юлыннан китергә бик зур потенциалы, мөмкинлекләре булуга карамастан, җитдирәк юнәлешне сайлады. Аның хәлләре ничек булган икән? Ул битерде бу ел федераль университетны. Финанс юнәлешендә язмаса. Бик әйбәт яклады диплом эшендә. Экзаменнарны да әйбәт бирде. Аллага шөкер, мин бик тынычланып калдым. Аның менә шушы җитди өлкән финансларны бөтенләй иҗаттан ерак булган якны сайлавына сезнең фикерегез һәм карашыгыз ничек иде? Үзенең теләге, шуңа күрә мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Сәнгатьтә бит ул эшли кеше менә үзе теләп җанын биреп, теге мин сәнгать кешесе булачакмын, мин шулай сәхнәдә эшләячәкмен дип җаның белән тырышып эшләмәсәң булмый. Булай теге әллә җырлыйм микән, юк микән дип шуңа күрә мин әле аның ул дәрәҗәгә барып җитмәгәндер дип саныйм. Әгәр ул башка юлны сайлаган икән, үз юлында уңышлар телим. Дөрестән ул бик мөстәкыйль кыз бала, хәтта безнең ялан аяклы кыз 2 дигән фильмда төшкән вакытта да сезгә әйтмичә шыпырт кына костюмда катнашкан иде ул вакытта. Шулай бит? Шуңа күрә мин ул югалып калмас дип өметләнәм. Хыялланам. Аны киләчәктә менә шундый телевизион сериалларда, фильмнарда, татар фильмнарында күрергә теләр идегезме? Мин теләр идем, чөнки мин аның теге беренче тапкыр әле теге бер нинди андый сәхнәдә эшләп карамыйча шулай уйнау миңа ошады. Әгәр киләчәктә теләге булып, мөмкинчелек булса, уйнасам мин бик шат булыр идем. Тамашачылар да бик яратып кабул итте. Без сайттан да күзәтеп барабыз бит инде хәтерле хәбәрләрне, шушы фильмны кабатлауларын сораган хатлар да була. Аңа да уңышлар телибез сайлаган юлда инде дипломны алуына түгел, игелекләрен күрәбез. Шулай дөрес. Тамашачыларыбыз белән бергәләп инде без алга таба тапшырубызны дәвам итәрбез. Безнең каналда калыгыз. Алла видео кунакта Болгар радиосы. Безнең яраткан радиобыз Болгар радиосы дип җайлары.